Исәннәрмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Бүген сүз яңадан гармон турында булыр. Телле, пневматик тимәле музыка уен коралларын баяннан һәм аккордеоннан тыш барысында гармон дип атыйлар. Бүген сүз вараксин гармоны турында булыр. 19 гасыр урталарында Вятка губерниясе гармон ясау һәм тарату буенча беренче урыннар рәтенә керә. Ул бераз тулыдан гына калыша. 19 гасырдан алып 20 гасыр урталарына кадәр шушы чор арасында иң күп гармон ясала һәм иң күп гармон сатылу чоры була. Менә шушы вакытта 1856 елда Вараксин авылында Иван Вараксин исемле музыкант һәм оста бик уңайлы гармоннар уйлап чыгара һәм дә инде иң күпләп таратучы кеше, сатучы кеше була. Шушы гармонны бигрәк тә татарлар үзенеке итә, яраталар. Бүгенге көндә дә һаман да шушы Вараксин гармонында уйныйлар. Әйдәгез әле чагыштырып китик әле Тальян гармонын һәм Вараксин гармонын. Әгәр без уң якны алабыз икән, Вараксин белән Тальянның төймәләре бер үк һәм уйнау принцибы бер үк була. Ә инде сул якка килгәндә Тальян гармонның гадәттәгечә 3 бака була, ә Вараксин гармонында төймәләр күбрәк була. Шуңа күрә профессиональ музыкантлар инде Вараксин гармонын сайлыйлар ни өчен дигәндә, чөнки Вараксин гармонының мөмкинлекләре күбрәк, аның тембры байрак була. Бас шушы күбрәк була инде. Ә инде Тальян гармонының аның үзенең урыны, чөнки аны бигрәк күбрәк авылларда, урамнарда уйныйлар. Аның тавышы бик хәтәр һәм дә инде анда уйнавы җиңелрәк. Инде сүздән практикага күчик. Махсус бүген бездә кунакта профессиональ музыкант, гармончы Илнур Ганиев. Илнур, рәхим ит. Зур рәхмәт, Илнур. Искиткеч матур уйнадың. Зур рәхмәт сиңа. Шушының белән сәхифәне төгәлләрбез. Киләсе очрашуларга кадәр.